кулбатларына киресенчә табибларга бармас өчен күп кенә кеше эчә. Менә начар, шунсы начар инде, әлбәттә. Ничек Сорауга җавап бар әле. Хәерле көннәр. Беренчедән бигъади сүзләр белән әйтәсем килә ди нәрсә ул биологически актив кушылма. Биологически актив кушылма ул табигый яки табигыйга якын мәддә. Оксана Добронравова, күрдегезме? Урыс исеме, фамилиясе, әмма шуңа карамастан татарча сөйли бу. Саф татар телендә. Анда саф татар исемнәре, фамилияләре һәммәсе урыс тик сүзләрен кушалар да торалар. Бик мөһим аеру бар. Күрегез менә. Крашын кызыдыр бәлки, молодец, белә татар телен. Ничек гади кешегә аны аерырга? Менә монда булай дип әйтеп була, бик гади. Дару ул аптекага кергән алдыннан ул күп еллар, мәсәлән, кайбер дарулар 10, 20, 30 еллар исследованиялар Тикшерү. Ул исследованиялар пробиркаларда була, җанварларда була, өченче уже этап бу. Һәм чем больше шул инструкция дип әйтеп без бар побочный эффектлар язылган. Значит, чем ул күбрәк каралган, тикшерелгән дару. То есть без аны эчкәндә безгә күбрәк гарантия була, ни нәрсә без алабыз ул дарудан. Һәм шул дарулар аптекага чыгар алдыннан бик күп исследованиялар бирелә. Менә биологически актив кушылмалар аптекага керер алдыннан алар кайбер вакытта 1-2 ел исследованиялар алып бара, яки химик состав шул яктан гына кара алалар. Һәм алар шул хәтле бик тикшерелмәгән була. Siz tabiiy deysiz. Ben de kişilerle tüyede kapsulda 50'den artık mikroelement hem vitamin tabiiy rivişte. Менә, Аллаһка шөкер. Монсы Крашын кызы татарча әйткәч, саф татар телендә, бу да татарча сөйли башлады. Башта аптырап утырам, яртылаш урыс сүзләре буларда булган. Үзгәрде телләре булар. Афарин. Менә безнең бар бит инде хәл шелтәрле бизнеслар, алар нәкъ Менә, афарин, ичмасам. Ярый, все булды алайса.